Кичә 12 октябрь көнне районыбызның авыл хуҗалыгы алдынгылары, аларның җитәкчеләреннән торган делегация Башкалабыз Казан шәһәренә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән очрашуга барды. Кабул итү мәҗлесе авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате көне уңаеннан оештырылды. 13 кешедән торган делегация составында игенче механизаторлар, хуҗалык җитәкчеләре, авыл хуҗалыгы алдынгылары. Игенче җәмгыятеннән Ленар Зарипов бәйрәм узгач, яшь комбайнчылар бәйгесендә дә катнашачак. Безнең инде 13-нче булып катнаша торган механизаторыбыз Зарипов Ленар игенче хуҗалыгыннан иң күп намал җыйган район буенча. Һәм ул яшь комбайнерлар, 35 яшь тулганчы яшь комбайнерлар ярышында катнашырга бара. Ул бүген мәҗлестә катнаша һәм иртә баштан алар Алексеевскага барып 2 көн ярышта булып кайтачаклар. Беренче көнне теоретически, аннан соң икенче көнне инде шул комбайн янына чыгып, комбайнның бөтен регулировкаларын күрсәтеп, нинди вопрослар эләгәндә, шуның буенча отвечать итеп, шуның белән нитәчәкләр инде, урынны билгеләячәкләр. Ленар авыл хуҗалыгы тармагында 2019 елдан эшли башлый. Яшь булуына карамастан уңышлары шактый, күрсәткечләре югары. Комбайнын кышкы саклауга куйгачта ул башка техникага күчеп утыра. Кыш көне менә 150-тә кар көрү белән йөрим, авылларны стартларны кордан. Синаш силос вакытларында КамАЗда йөрим. Төрле техникалар ләгәйнде, автокранда да эшләп алам, кешеләр авыртып чирләп киткәндә. Мөхәммәдшин крестьян фермер хуҗалыгыннан Рәис Шакиров икшермә җирлегендә 1980 елдан мәктәпне укып бетерүгә хезмәт куя башлаган. Хезмәтен югары бәяләп, кичә аңа Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирделәр. Үз эшемне яратып башкарам инде. Мул бирле сыйлда без инде тоже әйбәт күрсәткечләргә ирештек. Мул узган елга караганда кимрәк булса да инде, быел әзрәк елдагым ни килде. Бүтән елга караганда кырырак дип әйтәме. Авылда да үзгәреп тора инде хәзер. Шулай булса без тырыштык инде. Булай без хезмәтемне яратып башкарам инде. Кайдашәсен дә мин комбайнда да инде бу вакытында язгычында именеше шул башкалар секретарьлегендә җир ачыла башлауга инде. Аннары гербицидлар белән эшлибез. Аннары бу вакытында комбайнда 2 чорда инде җир эшкәртү görüşәбез. Кышкы чорда фермада инде малларга күрмәк кертеп. Әскәр Фатыйховның авыл хуҗалыгы өлкәсендәге эш стажы 45 ел. 2003 елдан Мәртин хуҗалыгы белән идарә итә ул. Авыл хуҗалыгында хезмәт юлым 1978 елда башланды. Бу терлекчелекне механикалаштыру цехында инженер булып эшли башлаган. Аннан соң инде шул цехта цех начальнигы һәм инде алга таба шул цехның җитәкчесе булып эшләдем. 2005 елда Мәртин агрофирмасы оешты. Шул вакыттан бирле бу хуҗалыкның җитәкчесе булып эшлим. Авыл хуҗалыгында хезмәт стажым инде барлыгы 45 ел була. Авыл хезмәтчәннәренең бераз тын алган чоры, бәйрәмнең нәкъ шушы вакытка билгеләнүенең дә сәбәбе шулдыр. Урып җыю тамам, көзге чәчү, җир эшкәртү эшләре дә финиш сызыгында. Көзге чәчүләр инде бөтен булган объем гектарлар тулысы белән чәчелде. 7700 гектар җир чәчелде бу елда. Читтәге мәйданнар бар яңадан 3000 якын гектар җир. Һәм шулай ук безнең көзге төп җирне эшкәртү бар инде. 24 ел урожай астына монда инде безнең 97% эш башкарылган. Тагын 3% эш калып бара инде. Әлеге көн үзенең туган җирен, хезмәтне сөйгәннәрне берләштерә. Авыл хезмәтчәннәренең югары һөнәри осталыгы, үз эшенә бирелгәнлеге, энтузиазм һәм хезмәт сөю кебек сыйфатлары куелган максатларга, югары күрсәткечләргә ирешергә мөмкинлек бирә.